Быйылга Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә кандидатларның исемлеге билгеле булды. Барлыгы премияга 9 кеше дәгъва кыла. Казанның Габдулла Тукай музейында алар белән очрашу узды. Тулырак алдагы язмады. Ел сайын Татарстан Республикасы президенты карары белән иң күренекле җәмәгатьчелек ягыннан танылган ил һәм милли мәдәниятне үстерүгә күренекле өлеш керткән әдәбият һәм сәнгать әсәрләре өчен бирелә торган Тукай премиясе кандидатлары белән очрашу матур бер гадәткә әйләнеп бара. Халкыбызга дәрсе гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Тукай премиясына быелгы кандидатлар 9. Алар Факил Сафин, Ләбиб Лерон, Марат Амирханов, Мансур Гыйләҗев, театр сәнгатенә керткән хезмәтләре белән Дания Нуруллина, Туган якмыңнары картиналар өчен Мадияр Хаҗиев, архитектура мәдәниятенә керткән эшләре белән Фирдәүс Ханов, Григорий Эйдинов, Рушан Шәмсетдинов тәкъдим ителгән. Милләт анасы Тукайның дөньяга килгән бик шәхес. Һәм бик катлаулы шәхес, бик каршылыклы шәхес. Ни өчен? Мен изге чишмә проектын ясап, бөтен дөнья халыкара конкурста катнашып алган идем бронза медале. Шуннан китте башка эшләрнең артуына һәм өстәлүенә. Чөнки милли эш бер вакытта да тукталмый, ул һәр вакытта халыкка аеры торган әйбер. Һәм үзебезнең халык аны күргәч, бераз үзендә искә төшерә, бераз гурурлана башлый. Аны ихластан язырга кирәк. Кеше ихластан яза, күңеле белән җанында булган хисләрен әйтеп, фикерләрен әйтеп. Тамашачылар аларга үзләрен кызыксындырган сорауларны бирә, әдәби әсәрләрен тыңлый, картиналарын да карый алды. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.